Роберт Миңнуллинның 2007 елда язылган «Әнкәй» җырына карата шигыре. Укый Фәрхәт Мөхәммәтҗанов һәм Айгиз Фәттахов. Очраттым мен бәлкем классташымды. Күрешкән юк иде, кайчанмын. Ул чак кына кызмашарак иде. Шуңадырмы теле ачылгандыр. Кем уйлаган, көтмәгәндә менә шагыйрь булдың бит, кара инде. Җибегән бер малай идең юкса, сине мин дә кыйный алайдым. Шулай да рәхмәт сиңа, малай. Кеше чыкты безнең авылдан да. Беләсеңме? Синең шигырьләрне укыштырганым бар. Авырганда. Ләкин әнкәң турындагы җырдан кайтыш кебек әле шигырьләрең. Ну, язып да карагансың үзең. Шул җыр белән күпме шөгыльләндең? Ничә кабат тыңлыйм шуны. Казан аны көн дә җырлап тора. Сиңа рәхәт. Язасың да беткән. Безгә рәхәт түгел. Елап тора. Ник язасың елатырлык булгач? Кешеләрне нигә елатырга? Кешеләрне елатмаска кирәк. Кешеләрне кирәк елатырга. Хәтта үзем җырлыйм минем җырны. Елый җырлыйм кайчагымда. Шул да булдымы җыр? Әйбәт җырлар яза белмисең син пычагымда. Авылдашым мені шырлап тирги. Һәм мин аны тыңлыйм дәшли. Минем монда ни гаебем бар ди? Җавап бирәм бәхәсләшми генә. Иң әйбәт җырым дип йөридем. Гаеп тапты якташ монысыннан да. Ә шигырь ирләр йоласын дип язылмаган иде шул. Чыннан да.